Октябрьдің 60 жылдығына біздің бик зор концерт болды. Ол Саренко деп аталайды, зор артистler біледі. Бұл Қазанда башланып кетті. Назия Минкинаны бик зор вакыт итеп сәхнәгә чыгарды да инде. Сирәк башкарыла торган җырлардан «Эскадрон» җырлый Илһам Шакиров дигәч, алда инде үзегез беләсез Соколча буның инде булганын. Шуннан мин Илһам абыйга килдем дә, концерттан соң кыюлык булгандыр инде шакта. Илһам абый мәйтем, халык артын әйттермисез инде сез. Нигә Тукай премиясын әйттермәскә, сезне халык Тукай белә бит димни. Энем исем уйнамый да ул, җырламый да ул. Аның бер вакытта да мондый вак әйберләргә исе китмәде. Ул башка сыкар иде дөньяга. Ул бик күп укый иде, югары эрудицияле кеше. Бер вакытны хәтеремдә калган, поездда озак кына барганнан соң Карагандада булса кирәк. Поезддан төштек тә, киоскага барды, газетлар сорый булсын, бисегез булсын, белегез. Это вчерашний день. И позавчерашний тоже дайте день. Onun okumagan gazetesi yok idi. O Tatarстаннан, Башкортстаннан барлык газетларның Кызыл таңны, андан соң аларның башка Сәнәк, бездәге чайын кебек басмаларның барысында яшьләнчә хәбәр укып бара иде. Мин әйтәм дә, ал минем иң яраткан газетам яшьләнчә ди. Шуннан да ул балалар әдәбияты булсынмы, барысыннан да хәбәрдар иде. Көнетен ул төнлә булса Американы тамам ята иде. Йоклаган вакытта аннан безгә сөйләйде, газетларны алып кип бирә иде. Менә шушындый югары эрудиция кеше булып калды минем хәтеремдә.